Күн тәртибенә 4 мәсьәлә куелды. 2023 елның 11 айында район территориясендә булган юл транспорт хәрәкәтләре буенча районның даи җитәкчесе Феликс Магданов чыгышы тыңланды. Быел район җирлегебездә автоюл транспорты хәрәкәте теркәлде. Буларда бер кеше һәлак булды, 5 кеше төрле җәрәхәтләр алды. Бу узган ел белән чагыштырганда ким. Бу узган ел безнең җирлегебездә 9 юл транспорт хәрәкәтендә 4 кеше һәлак булды. 17 кеше төрле җәрәхәтләр алды. Юл иминлеге буенча авыл җирлеге территориясендә башкарылган эшләр һәм җирлектә яңа ел бәйрәмнәренә әзерлек мәсьәләсе буенча Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Марат Байырханов чыгыш ясады. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балалар арасында үткәрелгән чаралар турында Офык мәктәптән тыш эшләр үзәге директоры Аяз Бәдретдинов сөйләде. Biz Мөслим районында инде балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, мәктәптән эшләр үзәгендә балаларга юл иминлеге хәрәкәте буенча профилактика эшләр эшләнә, күп эшләнә. Шулай инде безнең юит отрядлары буенча бик яхшы нәтиҗәләр бар. Шулай инде 2нче елга да шундый эшне башкарырга планлаштырабыз. Яңа ел бәйрәм чараларын үткәрү турында Мөслим муниципаль район объектларын, территориясын һәм халкын янгыннан саклау чаралары турында Мөслим һәм Сарман районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге инспекторы Вильям Тайбактин чыгыш ясады. 2023 елның 25 декабреннән 2024 елның 8 гыйнварына кадәр җирлектә янгынга каршы махсус режим керә. Бу вакыт аралыгында җаваплы службаларга бурычлар йөкләнде. Юл иминлеге кагыйдәләренең комиссиясының эше буенча инде без һәр даим үткәреп торабыз. Моның төп максаты инде районда булган юл кагыйдәләрен үтәү буенча кимчелекләрне киметү, бәлки инде кайбер очракларда аны гел булдырмау өчен дә эшләнә торгандыр. Районыбызда моның буенча бик күп хезмәт куела. Татарстан административ хокук булучылар кодексының 3.6 маддәсе нигезендә юл хәрәкәтенә куркыныч тудырган, юл хәрәкәтенә тоткарлык ясаган 5 райондашыбызга үзләренең капка төпләренә яуган ишек алларындагы яуган карларны юлга чыгару буенча кисәтү ясалды инде. Алга таба да кисәтү ясамыйча гына административ җаваплылыкка тартачакбыз инде иләрне. Шул райондашларыбызны. Утырышта каралган мәсьәләләр буенча карарлар кабул ителде. Аерым алганда күп фатирлы йортларның территорияларын вакытында чистарту, түбәләрдә боз һәм кар өемнәре барлыкка килүне контрольдә тоту, Мөслим ишендәге юлларны вакытында кардан арындыру һәм тротуарларны чистартканда реагентлар куллану бурычы җиткерелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.